Мондый чараның җирлектә беренче мәртәбә оештырылуы, кышны озатып язны каршы алу максаты белән үткәрелгән бәйрәм матур күренешләргә бай булды. Ул электән халыкка традициягә яла булып кергән. Менә һәр яз башланды. Бездән җәйдә булыр. Илләр тыныч булсын. Җәй уңышлы килсен. Үткән елга кырлыклар сабатланмасын. Уңышлар мул булсын, халык бай булсын. Бүгенге бәйрәм элеккеге традицияләргә әйләнеп кайту буларак күңелле һәм болачакка кайткан шикелле булды. Бәлки чакта инде шушындый чаралар күп үткәрелә. Район башлыгы Альберт Хожин бәйрәмдә катнашучыларны сәламләп, ил көннәребезгә тынычлык теләде. Барыбыз да сәламәт булыйк. Шулай торып аралашып яшик, бәхетле булыйк. Һәм инде безнең илебезгә уңышлар, үзебезгә, районыбызга уңышлар, барыгызга да уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Район мәдәният бүлегенә караган оешмалар тарафыннан әзерләнгән театраль хореографик күренеш җанлы, дәртле булуы белән аерылып торды. Һәрбер милләтнең үзенең кышны озату, язны каршы алу бәйрәме бар. Русларда ул Масленица, Керәшен халкында май чабу бәйрәме, татар төрек илләрендә ул Нәүрүз бәйрәме. Менә без дә бүген татар традициясе буенча кышны озату бәйрәменә җыелдык. Бик матур ярминкә оештырганнар. Җыр бию яңгырап тора, бик күңелле, бик матур. Татарстан – многонациональная страна. И в Муслюмово тоже живут много национальностей. Русские, марийцы, кряшин, татары. И все мы дружно празднуем этот праздник. Веселимся, поем песни, пляшем, едим блины, пьем чай. Балалар бакчасы белән менә матур үзебезнең куймак пешерүне оештырдык. Халкыбызга чәй эчерү, куймак пешерүне тәкъдим итәбез. Бик күңелле бәйрәм. Инде язлар килер, язлар безгә бары тик яхшылыклар гына, уңышлар гына, сәламәтлек кенә алып килсен дип телисебез килә. Безнең Ләйсән балалар бакчасы инде мондый чаралардан беркайчан да читтә калмый. Мондый матур бәйрәмнән соң инде яз килер дип ышанып калабыз. Милли киемнәр кигән район үзәге балалар бакчалары һәм мәктәпләре, социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре бәйрәмдә катнашучыларны кайнар чәй һәм җылы куймак белән сыйлады. Бәйрәм һәркемдә җылы тәэсирләр генә калдырды. Мондый чаралар алдагы елларда да дәвам итәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.